Кайнар сәлам дуслар. Мин Кореев театры артисты Алсу Шакирова һәм сез музыкаль каймак хит парадының телевизион версиясын карыйсыз. Бу чыгарылышта катнашучыларыбызны тиешле баскычлар буенча урнаштырырбыз, мотор җырлар тыңларбыз һәм яхшы кәеф турында кызыклы фактларны барларбыз. Вакытны сузмыйк, музыкаль сәяхәтебезне башлыйк. Ашадыңмы? Бик әйбәт. Файдалы әдәбият укыдыңмы? Афәрин. Үз-үзеңә генә түгел, бар дөньяга рәхмәтле булсаң, кәефең дә яхшы булыр. Шулай ук кәефең югары ноктада булсын өчен Филүс Каһиров башкаруындагы җырга кушылып җырла. Вакытны сузмыйк, эфир киңлеген җырчының үзенә тапшырыйк. Шатлык бер кешедән икенчесенә йогарга мөмкин. Кемнеңдер шатланганын күргәч, безнең кәеф үзебез дә сизмәстән күтәрелә. Шуңа күрә елмаеп, көлеп, бер-беребезгә бәхет теләшеп, Азалия Вәлиеваның клибын хәзер үк кушып җибәрик. Мотор җырлар тыңлау шулай ук кәефне күтәрә дуслар. Шуңа күрә чираттагы җырны бергәләп тыңлыйк һәм Ленур Бектимировның чыгышын бергәләп карыйк. Игътибар экраннарга. Дуслар, исегездә тотыгыз. Шатлык сәламәтлеккә турыдан-туры тәэсир итә. Яхшы кәеф иммун системасын ныгыта, стресс һәм авырту дәрәҗәсен киметә. Юкка барга исегез китмәсен. ТМТV каналын карап, бәхетле булып яшик. Сүзне Лилия Ишемьяровага тапшырыйк. Календар битләрендә һәм күңелдә җәй җәмәгать. Мәхәббәткә һәм яхшы кәефкә чумып яшәр өчен менә дигән вакыт. Сүз уңаеннан кәеф күтәрелсен өчен теләсә нинди физик активлык ярдәм итә ди белгечләр. Күнегүләр, йөгерү, өй җыештыру. Шулай ук җырлап биеп алырга да мөмкин. Чираттагы клип нәкъ менә шуның өчен. Вадим Захаровны бергәләп каршы алыйк.
Водород. В мир здоровья, красоты приезжай сюда и ты. Действуют сезонные скидки и спецпредложения. Имеются противопоказания, необходима консультация специалиста. Яраткан кешеңә, гаиләгә, дусларга яки үз-үзеңә карата мәхәббәт шатлык китерә һәм бу хиснең иң төп чыганакларының берсе булып тора. Яратып, яратылып яшик, бәхетле булыйк дигән теләктә чираттагы җырлы гаиләнең клибына күчик, дуслар. Эфирда Рамил, Рамилә Хәйретдиновлар. Дусларың булу бәхет. Килешәсездер. Аларга языгыз, тагын да шәбрәге шалтыратыгыз. Аралашканда кешенең кәефе үзеннән-үзе күтәрелә икәнен онытмагыз. Әлеге киңәшләргә колак салып, чираттагы катнашучыбыз Арина Юртаеваның клибына күчәбез. Дуслар, киттек! Яраткан телевизор караучыларыбыз, ТМТV каналы белән һәр даим бергә булсагыз, кәефегез һәр вакыт шәп булачак. Социаль челтәрләрдә, ВКонтакте һәм Телеграмда безнең сәхифәләргә язылырга онытмагыз. Без исә әлеге мизгелдә Рәзил Камаловны каршы алырга онытмыйбыз. Инструменталь клип бары тик сезнең өчен. Аваз, моң. Тәмләй бер ашау, берәр нәрсә сатып алу, бәхет өчен кайчак әллә ни күп кирәк түгел, килешәсездер. Шулай ук мәхәббәтле чыгышны карау да кәефкә бары тик яхшы яктан гына тәэсир итә. Әлеге мизгелдә Ризат, Зинира Рамазановларны бергәләп каршы алыйк. Куеныма кысып сине сөяр булам, йөрим күктән, хыялланып синле уйдан. Акыр булып, куныйманы учларыңа, буран булып, куныйманы кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бар дөньяңны атка күмеп. Акыр булып, куныйманы учларыңа,
Айыннарым бұлтырай көк назыдан айып, мәхәббәтінің жылысынан рәхәт тойып. Мен дә сиңа бүләк итәм йөрәгемне, аңла инде сине генә сөйгәнемне. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып алыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бардым яңны аккар күмеп. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып алыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бардым яңны аккар күмеп. Айыннарға җилләр ялгыш кагылса да, даваларым иннәреңә сарылса да. Кар бураны каеннарны ятка бирмәс, минем кебек сине шашып бер кем сөймәс. Куныйм әле учларыңа, буран булып алыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бардым яңны аккар күмеп. Аккар булып куныйм әле учларыңа, буран булып алыйм әле кочагыма. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, агартыйм мин бардым яңны аккар күмеп. Битләреңнән үбим әле килеп кунып, Агартыйм мин бардым яңны аккар Ниһаять, барыбызның да көтеп алган мизгеле, абсолют лидерны билгеләр вакыт килеп җитте. Тик әлеге мөһим эшне башкарганчы барлык катнашучыларны һәм аларның клипларын искә төшереп узыйк. Юк юлдагы, юк ашкышлары, ишекләре, баскычлары. бары да кала, байлык малың кала, кала эшләнмәгән эшләре. Иркәләп назлады, ярады дип уйладым, ышанып татлы сүзләргә алдандым, шул алдандым. Biz yaratkan yarlar eni buldu kökten, bizden uğramda da şeyler demek ötken. Җилләр ишетерләр айлык төндә, мин яратам сине димәсин. Шундый рәхәт синең янда булгач, тойы синең сулышың. Булсам иде миңа гомерлек яр, сөю бүләк иткән язмышым.
Бик беләсегез килсә, кояш нурлары һәм саф һава негатив кәеф белән көрәшергә ярдәм итә. Депрессияны һәм йокы белән проблемаларны юкка чыгара. Музыкаль коймакны карап бетерүгә урамга чыгып саф һава сулап керергә онытмагыз. Ә әлегә Илвинаны каршы алыйк. Мәхәббәттән кашып китеп барам, ялкынында куркам януда. Кеше ярын сөю гөнаһ бит ул, бик тә куркам гашыйк булудан. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма. Мәхәббәттән кашып китеп барам, авыр сулап күңел елатып. Сөюемнең бәхет мизгелләре затып калды мине юатып. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма. Китмә дип әйтмә зинһар, каршы чыкма минем юлыма. Мәхәббәтнең яңгырын яудырма, назга сулсап торган җаныма. Яраткан телевизор караучыларыбыз, музыкаль коймак катнашучыларын баскычлар буенча урнаштырдык, матур композицияләр тыңладык һәм яхшы кәеф турында кызыклы фактлар белән бүлештек. Кыскасы, барына да өлгердек. Сезнең белән бүген мин Кореев театры артисты Алсу Шакирова идем. Театрга йөрергә онытмагыз. Сау булыгыз. TMTV
Of тишим сызлый. Эвезнең тешләр сызламый. Алдында тикшертеп торабыз. Хәзер монда консультация, 3D сурәт һәм компьютер томографиясе нибары 2000 сум. Тешләрне профессиональ чистарту 3800, Корея имплантысы 20000 сумнан. Алден клиникта заманча инструментлар, материаллар, диагностика һәм давалауның югары стандартлары. Тулырак 562-07-08. Каршы йогынтысы булуы мөмкин. Табиб белән киңәш. За здоровьем круглый год вас Чувашия зовет. Исцеляет на ура. Здесь природная вода. Хвалит весь честной народ. Волжский сероводород. В мир здоровья, красоты приезжай сюда и ты. Действуют сезонные скидки и спецпредложения. Имеются противопоказания. Необходима консультация специалиста.